Хайырлы кеш, тур эфирда яңалыклар чыгарылышы сіздің белән Рузил Мингалимов. Алға таба бүгінгі төп темалар хакында. 7 кешенең берсе янгын içinde кала. Газ бистәсенең 9.5 йортында ир-атны үлемнән коткардылар. Ремонт үткәргәннәр, җир салмыйча асфальт җәйгәннәр. Балалар мәйданчыгында җир булган чокырга бала егылып төште. Агымдагы ел республикада парклар һәм скверлар елы дип игълан ителде. Бу майдан Чаллыда нинди эшләр башкарыла? Гүзәл Шихапова белеште. Көн сайын янгын. Шәһәр янгын сүндерүчеләре өчен урак өсте башланды. Республикада аномаль эсселек бер атна дәвамында сакланачак дип фаразлый синоптиклар. Янгынга каршы режим кертелсә дә, Татарстанда узган тәүлек эчендә 12 янгын чыгучыларга теркәлде. Сәбәбе ут белән саксыз эш итү. Бүген Газ бистәсендә урнашкан 9.5 9 катлы йортында да янгын нәкъ шул сәбәпле чыкты. Вакыйга урыннан коткаручылар белән бергә хәбәрчебез дә чыкты. Янгын чыгуның сәбәбе ут белән саксыз эш итү дип белгечләр. 57 яшьлек ир-ат тәмәке тарткан вакытта йокыга китә. 3 бүлмәле фатирда барлыгы 7 кеше тора ди күршеләре, шул исәптән 3 бала. Күршеләре башта янгын фатир хуҗаларының әти-әниләре аркасында килеп чыккан дип уйлый. Фатир аркылы әтисенең әнисе тора кызның. Атасына 80 яшь. Әбигә миңа 78 яшь. Миңа 73 яшькә тур. Әби тоже больной. Әмма әби белән бабай бу вакытта бакчада була, хуҗабикә өйдә булган балалары белән тышка йөгереп чыга. Төтен бөтен фатирны, подъездны тиз арада камап ала. Янгын чыгуда гаепле ир-атны коткаручылар ашыгыч ярдәм хезмәткәрләренә тапшырды. Ул төтен белән агуланган. Башка зыян күрүчеләр юк, әмма 3 бүлмәле фатир яши алмаслык хәлгә килгән. Инспекторлар ут белән шаярмаска киңәш итә. Главное не костры не разжигать. Иң мөһиме учаклар кабызмаска, фатирда шырпы белән уйнамаска. Республика буенча янгынга каршы режим билгесез вакытка кадәр дәвам итәчәк. Табигатьтә учаклар явы тыела. Атна дәвамында Чаллыда 30-35 градус эсселек күзәтеләчәк ди синоптиклар. Явым-төшем аз, шуңа күрә коры һавада аеруча сак булу таләп ителә. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Җир була. Газ бистәсенең 10-нчы комплексында җәүләр юлында балалар мәйданчыгының берлешендә чокыр барлыкка килгән. Күптән түгел аңа бер бала егылып төшә. Бу хакта биредә яшәүчеләр безнең Кайнар элемтәгә хәбәр итте. Алар әйтүенчә, көзен турбаларга ремонт үткәргән оешма актарылган туфракны яңадан тергезмәгән, асфальт белән генә каплап куйган. Бала төшеп киткән, әби җылый чыгып бара шуннан. Балалар мәйданчыгында йөргәндә аяк астыннан җир китәр дип кем башына китерсен дип биредә яшәүчеләр. Бу чокырлар җылылык шелтәрләре компаниясе уздырган төкләндерү нәтиҗәсе. Газ бистәсенең 64 йортында яшәүчеләр шулай ди. Астында мусор, полностью мусор. Мусорны салдылар да өстенә что бар иттеләрдә куйдылар. Тротуар, балалар мәйданчыгы, юллар барысы да җимерелгән. Эшчеләр кер илә торган урынны башка җиргә күчергән, тик аларны ныгытып калдырмаган. Конструкция кешеләр өстенә авып, аларны имгәтергә мөмкин. Кайчандыр биредә ремонт булганлыгын хәтерләтеп, бөтен җирдә плитәләр ята. Янышыда гына мәктәп, бакча, биредә даими балалар үтеп йөри. Хәзер күпмегән организацияларга барып сорап карадык, кемнәр эшләргә тиеш дип. Беркем отвечать итми. Трубкаларга телефонограммалар сугып карадылар, инде жилищниклар суктылар инде. Белмим, дальше ничек булыр, яңгыр ява торгаштан тагын. Йорчалы җылылык шелтәрләре компаниясе чыннан да биредә турбаларны алыштырган. Компаниянең баш инженеры сүзләренә караганда, 64 йорты янындагы кебек хәл сирәк күренеш. Мы предвидим такие, значит, Без ремонт эшләреннән соң подрядчыларга территорияны төкләндереп калдырырга кушабыз. 64 йорты янында да хата төзәтеләчәк. Безнең иҗат төркеме килеп киткәннән соң урынга берничә бригада килүе билгеле булды. Ниһаять, ярты юлда калган эш ахырына җиткерелде. Ләйсән Ханова, Гөлназ Хасанова, яңалыклар. Чаллы ТВ каналының Кайнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Кайнар элемтә телефоны 51 31 31. Рөстәм Миннеханов агымдагы елны парклар һәм скверлар елы дип игълан итте. Аның кысаларында республика күләмендә зур проектлар гамәлгә ашырыла. Президент фикеренчә, парк һәм скверларны төзекләндерү шәһәрдәшләрдә ял итү культурасын булдырырга тиеш. Яшел зоналарда һәркем үзенә ошаган шөгыль таба алырлык итеп шартлар тудыру мөһим. Ел дәвамында республикада барлыгы 160 парк һәм скверны төзекләндерү планлаштырыла. Моның өчен республика бюджетыннан 1 миллиард сум акча бүленгән.
Сидоровка бистесіндегі автомеханик техникум қаршысындағы паркта әлік суқбайлар яшәгән. Хәзер исә проект буенча бу шәһәрдәшләрнең яраткан ял итү урыны булачак. Моның өчен 25 миллион сум акча каралган. Бирдә велосипед юллары, этләр белән йөрү өчен мәйдан, машина һәм велосипедларны кую урыннары, эскәмияләр урнаштырылачак. Бүген эшчеләр бирдә юл салу белән мәшгуль. Устраивается тротуарная дорожка. 2 метр киңлеге булган тротуар юлын һәм 1,5 метр киңлектә велосипед юлын җәябез. Юл Сидоровка паркының бер башыннан икенче башына кадәр булачак. Гомуми озынлыгы 600 метр. Әлеге паркны Сидоровкада урнашкан күллият һәм техникум студентлары да, бирдә яшәүчеләр дә түземсезлек белән көтә. Элек яшьләр еш кына ял итәргә яңа шәһәргә йөргән. Кирәк. Бик нык кирәк. Теге балалар йөргә теге. Теге башта бар инде. Җитәрлек түгел инде, берәү генә бит. Бер-икене ясасыннар иде. Узын иттереп парк шулай. Шәп булыр ел. Сидоровкага монда яшьләр парклары бик кирәк. Монда балалар һәр күп. Алар үз шигырьләрен ял итәргә бөтен җиргә барырга, икенче якларга, шәһәргә транспорт белән кирәге һәр алар монда үзләре уеннар оештырып, үзләре ял итәчәкләр. Гыз бистәсендә яшәүчеләр дә ял итү урыннары артты ди, биредә үзәк урамына кадәр агачлар утыртылды. Муса Җәлил һәйкәле янына эскәмияләр, чип савытлары куелды, чәчәкләр дә утыртылды. Яшеллексез бит яшәй алмыйбыз. Яшеллек булган вакытта безгә үзебезгә дә, табигатькә дә, безгә үзебезгә дә бик күңелле. Шуның өчен безгә парк бик кирәк, потому что безнең Гызда бу парктан башка бүтән парк юк. Яңа шәһәрдә җиңү паркын төзекләндерү өчен 100 миллион сум акча бирелде. Әлегә төрле проектларны тикшерәләр. Җиңү паркыннан тыш республика бюджеты чалу өчен 136 миллион сум акча бүлеп бирде. Быел 10 объектны төзекләндерәчәкләр. Алар арасында Яр буе паркы, Киреселидзе бульвары, Владимир Высоцкий мәйданы, Гренада паркы. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Бүген шәһәр белгечләре пляжга җыелды. Кояшта кызыну өчен түгел. Алар пляжның җәйге сезонга әзерлеген тикшерде. Шәһәрдәшләр тыныч күңел белән Чаллы кумлыгында ял итә аламы? Бу хакта киләсе сюжетта. Представьте, что у вас спасатель городского пляжа, мотель Бурдыш. У вас есть ваш? Да, конечно. Пляжда шәһәрдәшләрнең иминлеге өчен коткаручылар җавап бирәчәк. Алар иртәнге 8-дән кичке 10-га кадәр кизү тора. Коткаручылар махсус өйрәнү курслары узган. Замечаниеларын дим инде, русча әйткәндә, аларны табып, аларга сорау биреп, вакыт биреп, вакытларын һәр бүгенге карап, алар бөтенсе эшләренгән, суның пробасы бара, водолазлар суның асларын чистартылар. Шуның өчен спасательләр бөтенсе укыганнар, алар уның кулларында удостоверение. Без аларны бәйин кискендә тикшереп карадык, үзләренең обязанностьларын алар беләләр. Коену сезоны башланыр алдыннан вандаллар тарафыннан зыян күргән бәдрәфләрне дә төзекләндергәннәр. Водолазлар су төбен чистарткан. Камы төбеннән шешә, пыяла һәм башка чүпчәр алганнар. Кирәкле лаборатор анализлар әзер. Мы ежегодно берем, когда перед... Коену сезоны башланыр алдыннан без ел сайын су һәм ком анализларын алабыз. Бу пляжларны әзерләүнең мөһим өлеше. Анализлар әйбәт, куркырга сәбәп юк. Рәсми рәвештә коену сезоны дүшәмбе генә ачыла, шуңа да карамастан инде берничә көн яр буеннан кеше өзелми. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы суда батуның төп сәбәпләре исерткеч эчемлекләр куллану һәм йөзә белмәү дип кисәтә. Белгечләр коткаручыларга гына ышанмаска, суда сак булырга киңәш итә. Гүзәл Шихапова, Руслан Ахунов, Яңалыклар. Хәзергә реклама бүленәбез, ул бик тиз узар, безнең телеканалда калыгыз. Хокук сакчыларының законсыз гамәлләренә каршы шәһәрдәшләр янә митингка чыкты. Зарларын ишетүче табылмаса, алар ачлык игълан итәргә җыена. Митинг барышын Ләйсән Ханова күзәтте. Девола узакта кыйммәттә. Татарстанда тимерү белән авыручылар саны артты. Чаллы Татар дәүләт драма театры 25-нче сезонын япты. Соңгы спектакль итеп Тылсымлы чәчәк әкиятен куйдылар. Анда Айгөл Юнусова да булып кайтты. Сниженные ставки. Жизнь меняют. В рамках программы социальной инициативы «Быстробанк» изменит жизнь 5000 пенсионеров. Узнайте, как получить льготный пенсионный кредит по телефону 8 800 333 22 65. Татарстанның халық артисты Виталий Агапов өзінің 55 яшьлегенә җырлыйсы җырларын бар әле программасын тәкъдим итә. Катнашалар Зульфия Тимерова, Гүзәл Хакимуллина, Илсира Зайниев, Гүзәл Назирова, Кама таңнары бию ансамбле. Концертны алып бара Булат Сәләхов.
Мясоперерабатывающий комбинат продает оптом и в розницу мясо свинины, колбасы, мясные деликатесы и шашлыки собственного производства в магазинах «Мясной пир» в поселке Нефтебаза и на базе Закамья 510 павильон. Телефон 20 13 19. Совместный проект Всемирного банка и правительства Российской Федерации. Реформа ЖКХ в России. Большие счета за коммунальные услуги. С 1 января 2015 года вводятся повышаемые коэффициенты платы за коммунальные услуги при отсутствии индивидуальных приборов учета. Установите индивидуальный прибор учета. На общем собрании собственников примите решение об установке автоматизированного индивидуального теплового пункта. Автоматизированные индивидуальные тепловые пункты с погодным регулированием экономят до 40% общедомовых расходов тепловой энергии. Контроль за уровнем потребления используемых ресурсов позволит уменьшить плату за коммунальные услуги. Хочешь узнать больше? Звони. Россия. Реформа ЖКХ. Бесплатный круглосуточный номер 8 800 775 69 72. Совместный проект Всемирного банка и правительства Российской Федерации. Реформа ЖКХ в России. Уборка двора и содержание дома – обязанность управляющей организации. Если управляющая организация не выполняет свои обязанности, собственники вправе ее сменить. С мая 2015 года работа управляющих организаций без лицензии станет незаконной. Не знаешь, как контролировать работу своей управляющей организации? Звони. Россия. Реформа ЖКХ. Бесплатный круглосуточный номер 8 800 775 69 72. Күңел радиосы Тукай районы Сабан туйына шақыра. Бәйрәмнең кунаклары эстрадыбызның иң үзенчәлекле, кабатланмас тавыш иясе Әлфинә Әсхәмова. Татарстанның от казанган артисты, 90-нчы еллар йылдызы Рамил Миндияр. Һәм күңел алып баручылары. 6 июнь көнне Кызыл Байрак авылында очрашырбыз. Сабан туйның партнеры Кирпеч сервис җаваплылыгы шикле җәмгыять. Камгес Энергострой капиталь төзелеш идарәсе җаваплылыгы шикле җәмгыять. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Сезнең белән тур эфирда Рузил Мингалимов. Шәһәрдәшләр ачлык игълан итәргә җыена. Алар хокук сакчыларының законсыз гамәлләренә каршы митингларны даими үткәрәләр. Ләкин шәһәрдәшләрне ишетмиләр. Җыеннарда катнашучыларның барысын да бер максат берләштерә. Якыннары полиция хезмәткәрләренең законсыз гамәлләреннән зыян күргән. Бүген алар Җиңү паркына янә митингка чыкты. Урыннан хәбәрчебез Лейсан Ханова репортажы. Вот я хочу показать всем справку, чтобы все в городе знали, что мой сын не наркоман. Наталья Машукованың улы инде 3 ел чәнечкеле тимер чыбык артында. 20 яшьлек егетне наркотиклар таратуда гаепләп 7 елга утыртканнар. Әни кеше шушы еллар дәвамында улын законсыз хөкем иткәнен раслар өчен инде кая гына барып җитмәгән. Я молчать не буду. Абсолютно я молчать не буду. Мин тукталмаячакмын. Европа судына да мөрәҗәгать иттем. Анда гаризамны алып калдылар. Улымны мыскыл итүне тандылар. Тик шолда гына дәлилләрне күрүче юк. Румия Мустақимованың да митингка беренче генә чыгуы түгел. Аның абысын 11 елга иректән мәхрүм иткәннәр. Шәһәрдә шуңа наркотикларны махсус ташладылар дигән фикердә. Без туктарга җыенмыйбыз. Мәскәүгә дә бардык, анда да безгә обещали нитргә инде помочь. Хатыны бар, кызы бар, 3 яшьлек, 4 яшы китте инде менә. Алар үзләре генә, без булышабыз инде, без үзебез белән. Митингта катнашучылар күп түгел, күпләр үз сүзен әйтергә курка ди шәһәрдәшләр. Я думаю, что будем, конечно, услышаны. Кешеләр митингка чыгарга җыеналар, тик куркып калалар, чөнки погонлы рәкләрдән барысын да көтәргә була. Мин буларның барысын да үзем кичердем. Митингта катнашучылар күп булмаса да, аларны читтән генә күзәтүче полиция хезмәткәрләре шактый иде. Алар рәсми аңлатма бирмәде, бардык бирдә тәртип саклауларын әйтте. Шәһәрдәшләр инде хәзер иң соңгы чарага әзер. Алар якын арада прокуратура каршында ачлык игълан итмәкче. Лейсан Ханова, Радзакиров, Яңалыклар. Татарстанда тимерәү белән авыручылар арта. Ел башыннан барлыгы 600-дән артык кеше табибларга мөрәҗәгать иткән. Авыруны яктыру бик җиңел, һәм менә дәвалау озакка сузыла. Һәм кыйммәткә төшә ди табиблар. Шалда хәл белән хәбәрчебез кызыксынды. Тимерәү авыруы турында Данил яхшы белә. Аның песи һәр көнне урамга чыгаруны сорый. Шуңа күрә егеткә барлык саклану чараларын да күрергә туры килә. Чөнки тимерәү авыруы бөтен гаиләгә йогарга мөмкин. Микроспория гөмбәчеге тирегә эләгеп бөтен тәнгә тарала. Аны йоктырмау өчен йорт хайванын да яхшылап карау кирәк. После прогулки я стараюсь
Йөреп кергәннән соң песинең аякларын карыйм, урамда башка хайваннар янына якын җибәрмим. Агымдагы елда тире венерология диспансерында тимрәүнең 75 очрагы теркәлгән. Узган елда сан шундый ук. Шәһәрдәшләрнең күбесе тимрәүдән саклану чараларын белә. Урамнан кергәч, әйбәтләп сабын белән кулларны җуырга һәм урамда балаларга әйтергә псиләрне, этләрне урамда тимәскә, аларны ашатмаска, алар янына бармаска. Ну, не общаться с животными, например. Я не общаюсь. Шулай да тимрәүне юктыргансыз икән, үзлектән дәваланырга кирәкме? Пациентка дәваны бары тик табиб кына билгели. Занимаясь самолечением, вы только усугубляете. Үзлектән дәваланып, хәлне тагын да катлауландыруыгыз мөмкин. Авыру бөтен тәнгә тарала, баш тиресенә күчә. Бу исә чәч кыюлыга китерә. Тимрәү авыруыннан вакцина юк, шуңа күрә аны юктырудан саклану мөһим. Авыруны дәвалау исә айларга сузыла һәм шактый кыйммәткә төшә. Лейсан Ханова, Ксения Антонова, Яңалыклар. ТССР түзілуге бұйыл 95 ел болуны бейрам етежекбіз. Социалистик республика өсіші әлігі территорияда совхозлар болдыру білен турыдан-тур бейленішті. Совхозлар өсішіне зор үлеш кірткен кішілерінің бірсі Шолда яшей. Сиринат Назипович Хисмиев, шын мәғінесінде жер кішісі. Ол тұрмышының зор үлешін тірлікшілік агрономия өлкәсіне бағышлаған. Геройыбыз Камгаз энергостро үйішмасында да ердемші хужалық директоры вазифасын башқара. Бүгін оңа 80 яш, лайықлы елда. Хисмиевлар ғайласы білен Ойгүл Юнусова ұшырашты. Бузауларны 50 килолык бузауларны алалар, именно суточные. И аларны 13 ай içinde уже 4 центнер ярымлыкка алар җитәләр, уже сдавать итәләр. Сиринат абый һәм Лена апаның фоторәсемнәр тупланган 30дан артык альбомы бар. Әмма монысы иң ескесе барыннан да кадерле. Соргыган битләр гаиләнең яшьлеген саклый. Хезмәт юлым армиядан кайтканнан соң башланды ди Сиринат абый. Аны Битреш районының Кулаев совхозына җибәрәләр. 2 ел биредә зоотехник булып эшләгәннән соң Мөслим районында баш зоотехник вазифаларын башкара. Специалистларны комплектовать кирәк иде. Теге яшьләрне күбрәк алырга туры килдешкә. Яшьләрне инде обязательно өйрәтәсең, акыл бирәсең как бы. Шулар албара в основном по отраслям производства. Прибыльләр алдык ел сайын. Самый прибыльный совхозы районда да, республикада да. Тәҗрибәле, намуслы, һәр вакыт яңалыкка омтылучы яшь белгеч тырышлыгы белән Апас районы Куйбышев исемендәге совхозда Татарстан буенча 1-нче, СССР буенча 2-нче урын ала. Биредә 10 ел эшләгәннән соң Сиринат Хисмиев Минзәлә районына җибәрелә. Татариягә 50 ел совхозында бозаулар үстерү комплексы төзи. Хезмәт юлының авырлыклары турында шәһәрдәшебезнең тормыш иптәше бик яхшы белә. Мин аның шундый Шын йөрәкле кеше булганына шаккатып соклана идем. Сәгать 4-тә чыгып китеп, төнге 11-дә 12-дә кайта торган иде. Ул төзи башлады комплексны. Түбә ябарга калай да юк иде. Шуны Мәскәүгә барып пробивать итеп Чехословакиядан кайтардылар. Шулай итеп комплекс төзеде. Хисмиевлар гаиләсе 3 бала тәрбияләп үстерәләр. 2 уллары һәм кызлары өчен әти-әниләре зур үрнәк. Кешенең эшләгән урынына карамастан, алар бүтән кешене бер күрделәр. Дояркамы ул, директор совхозымы ул, укытучымы ул, төрле разнорабочиймы ул. Менә чын күңелдән кешегә человек с большой буквы диләр бит. Һәрбер кешегә шушылай карадылар да һәм безне дә өйрәттеләр. Хәзер Сиринат абыйга 80 яшь, тормышының авыр, әмма кызыклы булуын дәлилләүче шөгыле дә бар. Бүген Хисмиевлар гаиләсендә фотоальбомнардан тыш 200-дән артык кассета һәм дискларда видеоязмалар саклана. Үткәннәрне алар оныттырмый ди шәһәрдәшебез. Айгөл Юнусова, Радзакиров, Яңалыклар. Шолы Татар дәүләт драма театры иҗат сезонын япты. Артистлар һәм тамашачылар өчен әлеге ел аеруча уңышлы булды. Традициягә кергән репертуардан тыш театр сәхнәсендә 2 хуҗаның хезмәтчесе һәм язлар моңа спектакльләр куелды. Бүген артистлар сезонның соңгы тамашасы белән балаларны сөендерде. Валентин Катаевның Тылсымлы чәчәк әкиятен куйдылар. Аны әлеге театрда иҗат итүче Татарстанның атказанган артистлары Чулпан Садыкова һәм Энҗе Шихапова сәхнәләштерде. Премьера һәм театрның җәйге планнары хакында алдагы сюжетта. 4 пирожных кило грилежа и хворосту полную чашу.
Сәхнеде бірінші тапқыр рус тілінде спектакль. Валентин Катаевның «Тылсымлы шешек» әкиеті премьерасы. Көбірек балаларны жәлеп етер үшін сценарийна рус тілінде яздық артистлар. Әсерінің төп геройы Женя һәм аның белән булган вакыйгалар заманга ярыклаштырылган, әмма җиде ташлы шешек элек кеше нәниләрне яхшылыкка, мәрхәмәтлелеккә өйрәтә. Она интересно загадывала желание. Мне очень было весело. Спасибо вам большое. Спасибо, что мне очень понравился этот театр. Я хотела бы еще раз сходить на этот спектакль. Мне все герои понравились. Бу сезонда шоулы артистлары театр әһелләре грантын отып Карло Гальдониның «Ике хуҗаның хезмәтчесе» спектаклен куйдылар. Бөек җиңүнең 70 еллыгына багышлап, шәһәрдәшләр игътибарына Әхәт Гафарның «Язлар моңа» әсәрен тәкъдим иттеләр. Яңа 26-нчы сезонга да планнары зурдан. Яңа сезон быел зур өметләр, зур бәйрәмнәр елы, чөнки безнең 25 еллык театрның юбилее якынлаша, һәм безнең инде декабрь аенда, бу 21 декабрьдә безнең театрыбызның 25 еллыгын бәйрәм итәргә җыенабыз. Чираттагы сезон гадәттәгечә октябрьдә ачылачак, ә 1 июньдә театр Төрки халыклар Нәүрүз фестивалендә катнаша. 11 июньдә исә труппа Буага юл тота, анда театрлар сабан туе оештырыла. Айгөл Юнусова, Илнар Харисов, яңалыклар. Яңалыклар чарылыш ахырына якынлашты. Мин Рузиль Мганев белән сөйләшәм. Исәнмин булыгыз.